Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәтлеләр Нәсих Хайдаров белән хушлашты. Ознакайда коррупциягә каршы бергәләп көрәшәләр. Адымнарда татар телен үстерүдә яңа технологияләр хакында фикер алышалар. Бүген Әлмәтлеләр Әлмәт радиоприбор заводының директоры Хайдаров Насих Сәхәп улы белән хушлашты. Оның вафаты хакында кичә кич билгеле булды. Ул 1952 елда Ознакай районы Мөслим авылында туып үскән. Хезмәт юлын 1973 елны радиоприбор заводында башлаган. Ватан каршында бурычын үтәгәннән соң кабат эшен шунда ук дәвам иткән. Төрле елларда завод директорының төрле өлкәләре буенча урынбасары булып эшләгән. 2017 елда директор итеп билгеләнгән булган. Шулай итеп ул 50 еллап гомерен әлеге предприятиягә багышлаган шәхес. Татарстанның атказанган машина төзүчесе Нәсих Хайдаров белән хушлашу мәрәсиме Нефтче мәдәният сараенда узды. Анда район һәм завод җитәкчелеге, мәрхүмнең хезмәттәшләре һәм якыннары катнашты. Башка темаларга 2004 елдан башлап 9 декабрь халыкара коррупциягә каршы көрәш көне буларак билгеләп үтелә. Россиядә бу көнне төрле акцияләр һәм чаралар үткәрелә, плакатлар һәм листовкалар бастырыла. Коррупциягә каршы көрәш көне уңаеннан Ознакай районында да тематик чаралар уза. Шуларның берсе шәһәрнең 6-нчы мәктәбендә иртәнге чәй артында узган җитди сөйләшү. Теманың дәвамы Илмира Шәрифуллина материалында. Замана мәктәбе заман белән бергә атлый. 6-нчы мәктәпнең физика кабинеты Татнефть грантын тормышка ашыру кысаларында җиһазландырылган. Ә бүген биредә җитди темага сөйләшү бара. Очрашуда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Ознакай районы прокуроры Рим Сунгатуллин, Ознакай шәһәр суды рәисе Илдар Шәрифуллин, куркынычсызлык буенча район башлыгы урынбасары Илдар Шакиров та катнашты. Алар укучыларга ришвәтчелекнең илнең үсешенә тискәре йогынтысы турында сөйләделәр. Нужно работать честно, нужно работать справедливо, работать по закону, не нарушая законы Российской Федерации. Шәй табыны артында кунаклар һәм укучылар арасында җанлы әңгәмә барды. Укучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Бүген коррупция тема турнир булды безнең мәктәптә. Мин белдем нәрсә ул коррупция. Коррупция безгә кирәкми һәм бөтен әйберләр безнән башлана. Коррупция это плохо в первую очередь. Нужно все-таки смотреть на правила, ориентироваться по ним, знать судебник, Конституцию Российской Федерации. Коррупциягә каршы көрәш темасына багышланган дәресне 22 ел хезмәт стажы булган тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Галина Лобанова бик эчтәлекле итеп алып барды. Встреча, я считаю, очень важная, потому что руководители Бүгенге очрашу бик кирәкле дип саныйм. Чөнки район һәм шәһәр җитәкчеләре укучыларга шулай гади һәм аңлаешлы итеп тормыштагы бик җитди күренешләр турында сөйләделәр. Олы тормыш юлына чыкканда балалар нәрсә яхшы, ә нәрсә начар икәнен аңларга тиеш. И уметь для себя определять в жизни правильную дорогу. Очрашуда 6-нчы мәктәпнең 9-нчы һәм 10-нчы сыйныф укучылары катнашты. Мондый чаралар районның барлык мәктәпләрендә дә үткәрелә. Бу очрашу вакытында без коррупциягә каршы профилактика чаралары, көрәш турында сөйләштек. Балалар белән фикер алыштык. Уйлавымча бик матур һәм нәтиҗәле очрашу булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кванториум балалар технопаркы конференция залында Татнефть профсоюз оешмасы әгъзалары өчен семинар үткәрелде. Укыту 2 теманы берләштерде. Эш бирүченең беренчел профсоюз оешмасының сайлап куелган органы фикерен исәпкә алып, карарлар кабул итүе һәм беренчел профсоюз оешмасының уставын эшләү һәм раслау. Толырак Ләйсән Галиева материалында. Темы, в принципе, обозначены. Первой темой предлагаю начать с учета мотивированного мнения, потому что она, скорее всего, займет больше времени. Мотивацияле фикер формалаштыруга багышланган семинарның спикеры Нефтегазстрой профсоюзның баш хокукый хезмәт инспекторы, хокукый эш бүлеге начальнигы Виктор Стаканов. Аның докладының төп темасы хезмәт килешүенең төгәл үтәлүе. Локальные акты, они, в принципе, не могут ухудшать положение работников.
по сравнению с теми гарантиями, которые предусмотрены законодательством. Кроме этого, безусловный приоритет у нас идет коллективный договор, то есть локальный акт не может улучшить положение работников по сравнению с тем, что сказано в коллективном договоре. Үз чыгышында Виктор Стаканов профсоюз әгъзалары арасында мотивациялы фикер формалаштыру турында белемнәр белән уртаклашты. Бу беренче чиратта эш бирүче, хезмәткәр һәм профсоюз арасында тулы теләктәшлек дигән сүз. Выражение мотивированного мнения в соответствии с Трудовым кодексом, законом о профсоюзах. Это одно из важных составляющих деятельности профсоюзной организации. Все вопросы, связанные с сокращением, со сменой графика трудового времени, рабочего времени, все существенные вещи, они прописаны в законе, в Трудовом кодексе, и они прописаны уже с учетом того, что необходимо запрашивать мотивированное мнение профсоюза. Виктор Стаканов семинары катнашучыларга хукукый эш өлкәсендә кыйммәтле белем алырга мөмкинлек бирде. Шулай ук аларны профсоюз кысаларында алга таба актив эшчәнлеккә илһамландырды. Законодательная база у нас постоянно меняется, дополняется, а мы должны давать корректное совершенно мнение, мотивированное мнение профсоюза, поэтому этот семинар имеет очень важную, актуальную тему на сегодняшний день. Александр Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Заманча технологияләргә нигезләнеп, укучыларның сөйләм телен үстерү. Адымнар Әлмәт күптелле гимназиясендә республика күләм семинар узды. Кунакларны милли костюмнардан укучылар каршы алды. Икенче катта буыннар чылбыры дип аталган күргәзмә оештырылган иде. Биредә кунаклар 100-гә якын шәҗәрә, шул исәптән гаилә яткәрләре белән дә таныша алды. Тулырак Олсу Әхмәтҗанова. Бүген без яңа технологияләрдән башка тормышны күз алдына да китерә алмыйбыз. Билгеле, шушы үзгәрешләр укыту тәрбия процессына да кагыла. Хәзерге буын балалары яңача фикерли, тормышка карашы башка. Шуны да әйтергә кирәк, бүгенге укучы мәгълүмат челтәрендә яши, алар яңалыкны тиз отып ала. Шуңа күрә укытучыларга һәрвакыт эзләнү, яңа алымнар белән эшләү кирәк. Мондай семинарларда безнең 6 полингваль комплекслардан җыелалар мөдирләр. Алар бер-берсенең тәҗрибәләрен күреп, үзләренә дә ниндидер уңайлы якларны да алалар. Әлбәттә шунда көнләшү дигән нәрсә дә бар. Көнләшү бу яхшы көнләшү. Һәм әлбәттә киләчәк семинарда үзләрендә яңа нәрсәдер туплайлар. Семинар үз эшен 2 платформада тәкъдим итте. Аларның һәрберсендә Адымнар Әлмәт гимназиясе укытучылары интеграль дәрес фрагментлары, төрле мастер-класслар, дәрестән тыш чаралар күрсәтте. Я узнала то, что в английском языке и в татарском есть похожие звуки. Мне понравилось там то, что очень интересно было, разные задания были. Это важно тем, что, например, на каком-то собеседовании, когда ты уже вырастешь, ты будешь, например, поступать куда-то, и там будет вопрос, например, знаешь ли ты какой-то язык, и ты сможешь ответить то, что ты знал, вот ты знаешь, учил в школе вот такие языки. Эшлекле семинарга килгән кунакларга гимназия укытучылары Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41 ел балалары» әсәреннән өзек күрсәтте. Укытучылар темасы барысына да бик якын, шуңа күрә спектакльне һәркайсы яратып карады. Олсу Әхмәтҗанова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебез язучылары 2 төркемгә бүленеп, туган якны өйрәнү музеенда һәм картиналар галереясендә кунак булды. Шулай ук Ризаэддин Фәхретдин исемендәге Татар гимназиясендә укучы балалар белән очраштылар. Балалар язучыларның шигырьләрен сөйләде, кызыксындырган сорауларына җаваплар ишетә алды. Очрашу азагында укучыларга туган телне яратырга, максатчан булырга дигән теләкләрен җиткерделәр. Һәр яктан камил булган шәхес кенә бәхетле була ала икәнне ассызыклап, тырышып укырга кирәклеген аңлаттылар. Әлеге чара Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге оешуга 60 ел тулу уңаеннан оештырылган иде. Әлмәт музыка күллияте студентлары исә тамашачылар өчен диплом проектларын яклавын дәвам итә. Бу юлы халык сәнгате иҗаты театраль сәнгать бүлегендә укучылардан тылсымлы әкият тәкъдим ителде. Аны Рәдифә Ногманова да күреп кайтты. Балалар һәм яшьләр иҗаты үзәге сәхнәсендә бара торган бу тамаша Шарль Перронның күренекле әкиятенә нигезләнә башланган. Аны бүген иң олы һәм иң нәни тамашачыларга Әлмәт музыка күллияте студентлары тәкъдим итә. Чудо есть на свете. Место в книге лучше не найти.
и принца встретит, но в третьей части лишь сойдутся их пути. Шарль Перронның «Красавица и чудовище» әкиятен бик күп телләргә тәрҗемә ителеп, күп еллар дәвамында төрле вариацияләрдә үз тамашачысын тапкан әсәр. Шуңа күрә менә инде 3 гасырга якын бу әкият сәхнәдән һәм кинозаллардан төшмиде. Чөнки ул беренче чиратта кешене матур күңеле өчен яратырга өйрәтә. У тебя все получится, и ты выиграешь приз на завтрашней предновогодней выставке. Эта сказка мне очень нравилась в детстве, и у меня выпала возможность поставить что-то сказочное, что-то для детей. Очень люблю работать с детьми, поэтому я была очень рада выбрать именно этот спектакль. Әлеге спектакль Сәрия Нафикова өчен диплом эше. Ул Әлмәт музыка колледжының халык сәнгать иҗаты, театр иҗаты бүлегенең 4нче курсында белем ала. Эшен сәхнәгә куярга аңа курслашлары һәм колледжның башка бүлек студентлары ярдәм иткән. Это Заирмина! Я делал все, что мог! Послушаться моего приказа! Вы предали меня! На самом деле проделана огромная работа с ребятами. Это ежедневные репетиции, обсуждение данного проекта. Мы постарались показать эту историю, донести. И я думаю, что у нас сегодня все получилось. Әкиятчыннан да ярыйсы ук уңышлы килеп чыкты. Һәр хәлдә тамашачылар аны уңай бәяләде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Кубок Согласия дип исемләнгән мини-футбол турниры узды. Алан футбол манежында оештырылган ярышлар әйләнеш системасы буенча узды. Катнашучылар арасында балалар да, зурлар да бар иде. Толырак алдагы материалда. Кубок Согласия килешү кубогы турнирында Электрон һәм Метеор яшьләр яшүсмерләр клублары, Әлмәт районы буенча эчке эшләр бүлеге, шулай ук район башкарма комитеты командалары катнашты. Башкарма комитетта мин 3 елга якын эшлим һәм шул вакыт футбол уйныйм. Шуңа күрә бу ярышларда бик күп катнашам, алар безне берләштерә һәм бердәм итә. Команда уены булган футбол берләштерә. Шуңа күрә мондый турнирларның дәвамы да булачак, ди оештыручылар. Мини-футбол турниры кебек ярышлар буыннар чылбырын ныгыта. Ир-атлар белән үсмер егетләр бергә футбол уйнап, тәҗрибә белән бүлешә, үзара аралаша. Мондый мөмкинлек яшь әлмәтләрне сөендерми калмый. У меня лучшие игроки, есть медали, дипломы, это удовольствие. Ну, допустим, прихожу после школы, чтобы, там сказать, отдохнуть от учебы, от всего, занимаюсь. Так для себя уж, можно сказать. Занимайтесь спортом, у вас все получится, добивайтесь своей цели. Турнир нәтиҗәләре буенча мактаулы 3нче урынны Метеор командасы яулады. Башкарма комитет командасы 2нче булды. Ярышларның җиңүчесе Эчке эшләр министрлыгы вәкилләре командасы. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.